яратучылар күбрәкме, әллә инде монда язучылар гына шулай яратам дип сезгә хисләрен белдерәме? Гомумән хейтерларыгыз бармы сезнең? Бар инде ничек булмасын. Ничек карыйсыз сез аларга? Беләсезме, бездә хейтерлар дип прям андый кара язып юк. Менә просто, например, минем быелгы образда әз генә кыскарак күлмәк булды. Чөнки былтыр безгә концертларда 2 миллиметрга. Матур бит инде. 2 миллиметрга кыскарак. Чөнки былтыр язлар изатка ничә бул сәхнәдә зинера я узун күлмәк ки, я шалбар ки, аяклары кәкремәлләр. Айдар Абдулбаев үз хәлемне үзем беләм дигән актуаль бик матур җыр язып бирде. Сүзе дә туры киләм әйтәм, менә күлмәге дә туры килә. Вадис Турин, тураяк дигән җыр язып бирде. Аягым туры минем. Кемгәдер ошый бит инде, кемгәдер ошамый. Беләсезме, бөтен кешегә ошап бетеп тә булмый, бәлки пиштә түгелдер инде. Шулай бит инде, без үзебездә теге алтын түгел, беркемдә алтын түгел. Без әйбәт карыйбыз. Мин барып елмаям. Инстаграмны күбрәк мин алып барам. Россиядә тыелган социаль челтәр. Әйе. Социаль челтәрләрдә күбрәк мин утырам һәм инде елмаю гына куям. Бәлки ул кешенең просто Күбрәк дөрес эшлисең. Юк, бәлки ул кешенең көне кайфы булмагандыр. Ну, без бит инде бөтен кешегә ашарга да тиеш түгел. Мәсәлән, артистлар күп, тамашачылар да күп. Тамашачы үзе сайлый инде менә үзенең хокукы туры килгән, үзе иткән теге. Бүгенге көндә бит инде дүрт ничә артистлар күп. Кемгәдер анда мәсәлән бер матур пар эше кемгәдер безнең стиль эше дип әйтәләр. Кемгәдер аерым. Кемгәдер аерым менә минем дәгән мәсәлән теге сәхнәдә мин уен көлке яратам менә. Ничек бар эчемдәге төшемдә дип әйтәләр. Бүгенге көндә шуңа күрә шундый өлкәне яратучы, шундый тормышны яраткан кешеләр тамашачылар алар концертка киләләр теге. Кемдер шигърият ярата, алар мәсәлән инде шигъри концертка киләләр. Кемдер анда узын җырлар яраталар. Алар андый. Димәк, һәрбер артистның үз тамашачысы бар. Шу артистлар тугры булып эшләргә, шу тамашачыларны җыярга да, шуларга йөзләренә кызыгып китермичә эшләргә. Егетләр,